başta ekiyet okuymalı. Kuyan kızı. Bir sırı kuyanның özü tüslü zor kulaklı, bik irke, bik kadirli bir kızı bulgan. Ulanı bik yarata iken. Günlerden bir günni kuyan irke kızına ür-yaңа kiyiz itikler alıp kaytıp bergen. Мәбәпкем, ayakların tulmasın, sızlamasın degen. Әлеге әкиятне biz indi укый ятлап бетергәнбез. Без генә түгел, аны татар гаиләләрендә, бик күп татар гаиләләрендә укып, ятлап, сөйләп бетергәннәрдер. Әлеге әкият Куян кызының доктор Айболитка баруы һәм үзенең әнисен тыңлап кына яшәве шулай итеп үсүе турында. Абдулла Илишнең әкиятләренең бөтенесе дә бик тәрбияви. Алар безне нәрсәгә дә булса өйрәтәләр. Алар безне эшчән булырга, әйбәт укырга, әти-әнинең сүзен тыңларга, гомумән бик шәп бала булып үсәргә өйрәтәләр. Бу китапта Абдулла Илишнең әкиятләре урнаштырылган. Абдулла Илишнең әкиятләре аның күп түгел. Ләкин алар бөтенесе дә безнең телдә. Ләкин алар бөтенесе дә безнең хәтердә. Һәм шушы әкиятләрне Миләүшә Вазиева ясаган рәсемнәр белән бизәп, менә шушындай зур, матур китап итеп чыгардык быел. Әлеге китапта Куян кызы әкияте, әлеге китапта бик батыр белән бик куркак әкияте, ансы батыр мәче баласы белән куркак Куян баласы турында инде. Әлеге китапта Шукмар белән Тукмар әкияте. Абдулла Илишнең кайсы гына әкиятен ачып карамыйк, алар безгә бөтенесе дә таныш. Без аларны бөтенебез дә беләбез. Һәм әлбәттә инде балаларга да шуларны тапшыру, кичкенә балаларны да алар белән таныштыру ул безнең бурычыбыз дип саныйм. Менә монысы Каз белән Аккош. Алишның шулай әкиятче булып китү нәрсәдән соң турда укыганда ишеткәнегез юкмы шул хәтле әкиятләрне? Аннан соң әкиятләрне укыйсың, әле алар шундый теге шигырь белән язылган анда, бер теге рифмалашып бара бит аның теге җүмләләре. Абдулла Илиш бит ул безнең кичкенә иптәшләр журналыннан Әюп Митәм Ялгышын